Казах тугандаш, тугандаш казах халкының теле хакында икенче видеоны тапшырабыз. Мәсәлән, казах халкы бик шатлы булса, ошаса бер нәрсә, ничек әйтәләр? Керемет ди, керемет. Менә әйтәсем килә, алар өч жуз, бездә кече жуз. Алар мин куйган им э, казах үлендары дип аларга ошамаган берсе юк андый сүз. Әң бар имеш, әң бар казахча, жыр бар ди. Андый үлен юк ди. Бездә мин балачактан гел ишетеп үстем. Үлен айт, үлен айт дип. Хатта мин бер икене куйган им әнә. Шунда күрше авылга барган им туган якта. Үлен айт дип мине кабатлап тора. Безнең якта үлен айт диләр, мәсәлән. Шуңа күрә әйтәсе килә, бераз мәгънәсе аерылып торадыр. Бер казах тыңлап торыр, я казах арасында торган татар, син дөрес өйрәтмисең дип тотыныр. Дөрес өйрәтсен. Менә безнең якта, мәсәлән, авылда татар сүзләре, кайсы бездә татарда әйтәләр бит, ни арыдым дигән. Ә казакта шаршадым ди. Шаршадым, ә без анда татарлар ничек әйтә? Ардым димиләр безнең татарлар авылда. Шаршадым диләр. Мәсәлән, казак шикелле әйтәләр, кыдырып киләм. Кыдырып киләм. Төркчә бераз гезиyorum, прогулку совершу ди. Мәсәлән, без хәзер ничек кыдырып китеп барабыз, кыдырып барабыз. Geziyorumuz. Şimdi biz geziyor, geziyorumuz. Geziyoruz mu? Geziyorumuz. Evet, evet. Менә шушы үлән күренми инде монда. Кап-караңгы. Яшел үлән. Төркләр от, от диләр үләнне. Казакта үлен. Үлен, үлен, үлен айтты. Бездә әйтешү, менә тартышуны әйтешү диләр. Сүзгә киләләр кешеләр. Аларда айтыс дигән айтыс менә домбырада уйнап, кайсы вакытта була инде ярышып бер-берсен үртәп, теге ничектер мазаклап, шулай шаяртып нитәләр, ә айтыс әйтү имеш, шунардан килгән айтыс. Менә, менә казакча әйттем инде. Бездә үлән, аларда үлән инде генчтер мәгънәле. Төркләр от, от диләр ушы үләнне. Бездә яңгыр, казакча жаңгыр. Бездә вакыт, казакта вакыт, вакыт. Бездә дустың рәнҗеп китә, аларда кәеп китә, кәеп. Менә юлдан качып китте песи, мәче. Ә казакча көшеден көшеден мысық қашып кетті ғой. Көшеден мысық қашып кетті ғой. Яғни урамнан песи йөгереп мысык, мысык, мәче йөгереп китте бит. А төркчә ничек инде? Җәддәдән ничек җәддәдән кәди йөгергәнне белмим инде шул. Гез, гезip gezdi, gezdi. Кәди gezdi. Бездә миңа казахча маған. Бездә сиңа казахча саған. Бездә безгә, аларда безгә. Безгә, сезгә, саған, маған. Сауыт тостаған. Биш бармак ашыйсыңмы? Бес бармак жейсің бе? Же, же, ягъни аша, аша. Бездә хәзер казах казахча қазір, қазір. Бездә хәзер киләм, аларда қазір киләмен. Қазір киләмен. Бездә ир, аларда бай. Бездә хатын, кыз. Хатын, мәсәлән, аларда әйел, әйел, хатыннар, әйелдер, әйелдер. Бездә абыеңның я апаңның баласы Белмим менә татарча юк ул менә. Ничек нәрсә дип диләр. Ә казахча немере, немере ди, племянник, ягъни племянник, немере, немере диме? Немере. Мин сезгә әдәбине өйрәтмим, мин менә казах халкы арасында шул сөйләшеп, нинди шул истә калган шул ди сүзләре, шулар белән уртаклашам инде. Ә әдәби телгә керсәң, аларда икенче төрле инде, мәсәлән, аларның теле. Ә инде әйе дигәнне я, а юк дигән жоқ. Анекдот та бар бит. Ни урыс утыра ди, казак белән ди, ресторанда ди. Сорый ди. Урыс казактан: "У тебя жена есть?" ди. Тегесе әйтә, "Жок" ди. Урыс әйтә, "Я свою жок" ди. Менә бездә ничек хәлләр ничек диләр. Алар әйтә, кал калай ди, кал, кал, кал калай ди. Андан турында да бер мазак бар инде, белмим, әйтәсем дә килми. Кемгәдер шамастыр бәлки. Анда да бар инде. Кал калай. Амандарсызмы? Исәнме дип сорыйсың. Аманбы? Ә безне авылда мәсәлән өйрәтәләр е, инде ир кешегә мәсәлән ассаламу алейкум дип исәнләшергә ди, хатын кызга сәлам бердек дип. Ә менә хәзер мин карыйм аларның мәсәлән сүзлекләрендә. Анда икенче төрле саламатпызмы? Самат, саламатпызмы? Мин нитә ятлый алмыйм кайсы вакытта шул. Вот. Мәсәлән, аларда сәлам бердек дип. Алар да кулланмыйлар. Ә бездә авылда шулай әйтәләр, мәсәлән, казакларда безгә казак хатыннарына, апаларына, әбиләренә сәлам бердек дип китәсеңдер. Бакытты бул диләр. Ой, бакытты бул ди. Ягъни бәхетле бул дип җавап бирәләр. Хөрмәтле иптәшләр, казакча ничек? Хөрмәтле жолдастар. Хөрмәтле жолдастар. Мәсәлән, бездә нәрсә? Яхшы булды, яхшы булды. Аларда ничек? Жақсы болды, жақсы болды. Жақсы болды. Менә нәрсә диләр? Сладкий корень ди, нәрсә без әнә яз көне чыга баллы шундый шикәрле тамырлары. Алар ничек бездә казакча әйтәдер, тәтте тамыр, тәтте тамыр дип әйтәдер без аны. Чөнки татарча әйтмидер, казакча тәтте тамыр, ягъни баллы, шикәрле, тәтте. Кайсакта сорасаң, мәсәлән, җавап бирәләр. Кем белет ди? Кем белет? Ягъни кем белә? Менә бездә татарда тиз, төрктә чабук, чабук диләр. Бездә тиз, тиз диләр. Казах халкында жылдам диләр. Жылдам. Жылдам кел. Кел жылдам, кел жылдам. Кел тизрәк, ягъни кел тизрәк. Тегендә юл аркылы бездә кибет, мәсәлән, кибет, аларда дүкен, дүкен. Маған дүкенге баруға керек. Нан алуға керек. Ягъни миңа кибеткә барырга кирәк. Ипи алырга кирәк. Нан, нан дип әйтәләр, нан, нан. Құрметті жолдастар, ай осы екінші видео болды ғой. Түсіндіңіз бе, жоқ па? Түсіндіңіз? Түсіндіңіз ме? Яғни аңладыңыз ма? Түсіндіңіз бе? Жоқ па? Үшінші керек пе? Үшінші керек пе? Видео? Кім біледі осы міне Қазақстанға барсаңыз, сонда қазақ менен қазаққа сұрау бересіз ғой. Қазақ саған сұрау береді. Сен кім біледі деп қойсаң, осы қазақ біле, сен аңлайды. Түсіне ғой сені. Құрметті жолдастар, осы қазақ тілі болды ғой. Осыменен таман. Рахметтер сізге. Аман болыңыз, мұздай аман болыңыз.